Ты умеешь ставить перед собой большие цели и привык достигать их? Тебе интересно узнать, в чем секрет успешных людей и успешных компаний? Шулай булса, кулыңа календарь ал һәм 20 июльдән 6 августка кадәр көннәрне билгелә. Нәкъ шул көннәрне Сәләт эшмәкәр аланы узачак. С нами ты узнаешь, как создать свой бизнес, как пройти путь от идеи до ее реализации, как создать свою команду и как начать зарабатывать свои первые деньги. Чын яшь миллионерлар сиңа уңышка ирешү серләрен ачырлар һәм барлык булган сорауларыңа да җавап бирерләр. Вместе с Сәләт Эшмәкәр ты примешь участие в международном образовательном форуме «Сәләт в Беляре», где тебя ждет суперпрограмма и тысячи ребят, таких как и ты сам. Һәм әлбәттә, кичке чаралар, спорт уеннары һәм супер әйдәманнар. Без сине көтәбез безнең командада. Сәләт Эшмәкәр 2017.